Кышның соңгы айына да аяк бастык. Инде 3 февральдә чыккан «Маяк» газетасының яңа саны дөнья күрде. Әйдәгез бергәләп видео күзәтү ясыйк. 1930 елда Азнакай районы оешканнан соң документларның сакланышын тәэмин итү мәсьәләсе килеп туа. Һәм 1933 елның гыйнварында бездә дә район архивы оештырыла. Әлеге район архивына быел 90 ел. Авыл халкына яшәр өчен ни кирәк? Урамнарда ут, тигез юллар, эчәргә су. Бу яктан Чимадур авылында узган ел шактый эшләр башкарылган. Чимадур авылында еллык хисап җыелышы үтүе хакында Маяк битләрендә яктыртылган. Азнакайның өлкән буына бик актив тормыш белән яши. Аларның осталыгына, булганлыгына хәтта яшьләр дә кызыга. Өлкәннәр тормышыннан актив бер көн белән Маяк якыннан таныштыра. Күңел җылыбызда кыш өстәр дип өметләнеп, районнан хәрби операциядә катнашучыларга кирәк-яраклар тиелгән 2 машинаны ерак юлга озаттык. Бер катлылык акчасыз калдыра икән бит. Күпме аңлату эшләре алып барылса да, бүген Азнакайда мошенниклар кармагына эләгүчеләр саны артканнан арта. Маллар да ширләмәсен, кешеләр дә сау булсын. 2023 елдан шәхси хуҗалыкта маллар асрауга яңа таләпләр куела. Әлеге хакта тулырак Маяктан укып белә аласыз. Туган якка мәхәббәт, аның табигый байлыкларына сакчыл караш кечкенәдән үк тәрбияләнә. Әлеге мәсьәлә шәһәребезнең Гнездышко балалар бакчасының тәрбия белем бирү эшчәнлегендә үзәк урынның берсендә булып тора. Юлларыбыз имин булсын өчен шәһәребезнең 6-нчы Йылдызчык балалар бакчасында юл йөрү кагыйдәләрен өйрәнү буенча эш ата-аналар һәм тәрбиячеләр тарафыннан даими рәвештә бердәм алып барыла. Шулай ук булса да тиз өлгерә торган камыр рецепты. Матур котлаулар. Февраль башына һава торышы. Гыйбрәтле язмалар. Файдалы реклама. Атна телепрограммасы. Бакчачы өчен ай календаре һәм башка бик күп кызыклы материаллар бары тик Маяк битләреннән генә укып белә аласыз.